Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Һәр берегезгә Аллаһы Тәгаләнең сәламы, рахмәте ва бәрәкәте булсын. Төшләр турында сөйләшүне дәвам итәбез. Бүген сезгә бер гаҗәеп кыссаны сөйләргә ниятләдем. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең ул вафат булганнан соң да аның тәнен урларга телиләр. Бу әлбәттә кафирләр, путка табынучылар, пәйгамбәребезнең тәнен урлап, җәрәхәтләндерергә, юкка чыгарырга теләкләрен белгертүче кешеләр бик нык күп була ул вакытта. Һәм инде бүгенге кыйсса да әз генә шуның белән бәйлерәк. Шундый була бер эмир Силҗук җирлегенең Нуретдин Махмуд дигән, бу 557 елны хиҗри календар буенча шундый бик дини әмир була ул Силҗук җирлегенең. Һәм Нуретдин Махмуд көннәрдән бер көнне тахаҗҗуд намазын укып, йокларга яткачтан Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне төштә күрә. Пәйгамбәребез аңа әйтә, күрсәтә ике кешене, һәм шушы ике кешедән мине сакла дип әйтә. Нуретдин Махмуд уяна, бу төшкә бик игътибар бирми. Һәм шушы төшне ул күрә 3 тапкыр. Пәйгамбәребез әйтә, күрсәтә шушы ике кешене, һәм шушы ике кешедән Нуретдин Махмуд мине сакла дип әйтә. Нуретдин Махмуд әмир буларак бара дини бер кешегә, галимгә, үзенең төше турында сөйли. Теге дини галим әйтә, төшеңне ди берсенә дә сөйләмә ди. Һәм шул вакытта Нуретдин Махмуд Мәдинәгә барырга җыена, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең каберенә. Ул анда бара Силҗук җирлегеннән 16 көн буена анда килә, Мәдинәнең әмире аны каршы ала. Һәм инде Мәдинәнең әмире аңардан сорый, нинди ниятләр белән килү, һәм шул вакытта Нуретдин Махмуд сөйли, төштә шушлай күрдем дип. Мәдинәнең әмире әлбәттә сорый, син аларны исеңдә калдырдыңмы шушы ике кешене? Кайсын сиңа Пәйгамбәребез төшендә күрсәтте? Ул әйтә, әйе төшемдә ди. Һәм алар шундый бер хәйлә ясыйлар. Мәдинәнең әмире мөрәҗәгать итә халыкка. Мәдинәдә кеше анда әле әз яши торган була. Силҗук җирлегенең Нуретдин Махмуд әмире килде, һәр берегезгә бүләк әзерләде, килегез дип, Мәдинә җирлегендә яшәүче кешеләргә әйтәләр. Һәм инде шунда теге ике кеше килмәс микән, без аны күреп эләктерербез бәлки дип, шушлай итеп инде хәйлә кылып чакыралар. Кешеләр киләләр, бүләкләрне алып китәләр. Нуретдин Махмуд әйтә, юк ди, булар арасында шушы ике кеше юк ди. Һәм Нуретдин Махмуд сорый, шушы Мәдинә шәһәренең әмиреннән, тагын юкмы кешеләр ди, кемнәр бүген килмәделәр? Шул вакытта Мәдинәнең әмире әйтә, әйе, безнең Мароккодан килгән ди, ике кунагыбыз бар ди. Аларның менә палаткалары урамда тора. Алар бик дини кешеләр, байлар ди. Фәкыйрьләргә садака тараталар, мохтаҗларның күңелләрен күрәләр ди. Һәм инде төне буе укыйлар алар намаз ди. Нуретдин Махмуд әйтә, кая алар ди? Күрсәтегез миңа аларны ди. Һәм шул вакытта күрсәтәләр. Нуретдин Махмуд аларны таный, алар икәнен белә, әмма ләкин эләктерә алмый. Алар аны үзләренең палаткаларына, ул аларның палаткаларына керә. Кергәчтен анда күрә шундый бер ковер җәелгән, һәм шул коверда аның ниндидер бер шик туа. Һәм Нуретдин Махмуд шул коверны күтәреп караса, алар анда Пәйгамбәребезнең каберенә тоннель казыганнар. Инде күп казыган булалар шушы тоннельне. Нуретдин Махмуд Мәдинәнең әмиренә мөрәҗәгать итеп, бу ике кешене эләктерәләр. Һәм инде булар бер дини кеше дә булмыйлар, алдалап, ялганлап, һәм әйтәләр, без Пәйгамбәребезнең тәнен урларга безгә әйтелде, күп акча түләүләрен белгерттеләр, без урлау нияте белән килдек дип, шулай итеп әйтәләр. Карагыз әле, һәм шушы кыйсса ул китерелә тарихи китапларда, Мәдинә тарихи китапларында бик китерелә, тарихчылар аны китерәләр шул вакытлардагы китапларда бу калган, бу булган вакыйга. Шуңа күрә инде менә төш ул шундый зур рольне да уйный. Әлбәттә, Нуретдин Махмуд үзе була бик динле кеше, була бик иманлы,
Әйттек, менә аның китапта да шулай язылган, тарих китабында да тахаджуд намазы укыганнан соң шундый төш күрә дип. Шуңа күрә була менә шуның төшләр, кайсылары бер тапкыр түгел, берничә тапкыр керәләр. Аны менә аңлап, юратып җибәрсәң инде әлбәттә бик нык әйбәт була. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи